Сумгатульный хат. Бусы Рузиле. Хатлар, газеталар, журналлар, хат ташучының иртәсе әле генә кайткан матбугатны аралаудан башлана. Әнвәр әйтүенчә, кәкре атаулылар басмаларны рус һәм татар телләрендә укырга ярата. Авылның 22 кешесе район газетасын алдыра, шуларның берсе хат ташучының 92 яшьлек әнисе. Файза китепсен эшен мончаны дөрес итеп керә белергә кирәк. Укыйм газетләрне басында карыйм, анда язмыш, анда авырмас газетләр бар, анда әллә нинди газетләр бар. Бөтенесен карап чыгам укта. Әнвәр беренче эш итеп күршесе янына ашыга. Вакытлыча матбугатны алдыручылар исемлегендә ул да бар. Хатларны һәм газета журналларны Әнвәр күрше Бикүледәге почта бүлекчәсеннән алып кайта. Хат ташучы ир-ат һәм әле машинасы да булса, бу бик уңайлы ди үлгән кеше. Күрше булгач особый газга суларга түләргә анарга гына кертәбез. Вакытында китерә бөтен газетләрне, бөтен хәбәрләрне белеп торабыз. Туган авылыннан ул яшь чакта чыгып китә. Берничә ел Ульян өлкәсендә эшли. Аннан 25 ел гомерен нефть разведкалауга багышлый. Лайыклы ялда 3 ел булганнан соң авылдашларына корреспонденцияны үзе таратырга карар кыла. Авылда хат таратучы, газет таратучы дигән кешеләр булмады. Инде мин иде атканчы дип инде халыкка да дирәк булшасы килде, картикларга ниләргә. Шулай дип инде мин бу эшкә алындым. Вакытында түләүләрен алырга, газетләрен таратырга дигән кебек. Бөтен мәнфәгатьләрне үтәп барабыз инде. Машинада мин дигесендә дигән кебек, шәйендә барсында алып кайтып сатабыз. Сораганнарга барсында эшлибез. Эш хакы зур түгел, Әнвәр Нәфыйгин моны яшерми, әмма эшләве барыбер рәхәт ди ул. Авылдашлары да аны яратып өлгергән. Киләчәктә ничек буласын әйтә алмый, шулай да әлегә тартабыз дип өстәп куя. Давай китмәлек, китмә, эшлә дип, бергәләп эшлигәл, бергәләп яшигәл дигән кебек шундый сүзләр еш ишетәләр, еш.